Сәлем, бүгінгі шығарылышта Қозанда мұсылман хатын-қызлар үшін Pole Dance мәктәбі шәһәр главасы исемендәге күлләвек һәм күп, бик күп шәрә кешеләр. Хәзер тулырак. Фотограф Эва Милконская Қозанда шәрә кыз белән фотосессия уздырган. Фотода киемсез кыз, апарада пычракта була инде бу балтач сөйләшү үзенчәлекләр белән таныштыруны башлап җибәрәбез. Апарада киемсез кыз ята. Ну, матур кыз, матур фотолай куйдың да киттең, шамады шулай ук китеп бардың. Тик юк, хәтерлисеңме, Манижа турында сөйләгәндә, Манижаның Евровидениягә бара торган җыр турында сөйләгәндә, ул ситуацияның, ул аңа ишелгән нәфрәтне мин лакмус кагазы белән чагыштырган идем. Һәм монда да шул ук ситуация, синең үз янәшәңдә нинди кызык кешеләр яшәвен белер өчен ниндидер бер бик кечкенә генә ситуациядә җитә. Мин аңлыйм, кемгә дә булса, нәрсәнең дә булса ошамавын бу очракта шәрә кызның апарада ятуы. Мин аңлыйм, кешеләрнең бу турыда үзләренең фикерләрен ачыктан-ачык белдерүе адекват һәм тәртипле итеп агрессияга күчмичә. Тик минем башыма сыймый һәм аңламыйм, кабул итә алмыйм, кемнең дә булса бу ситуацияга бәйле, анда дуңгызны яткырсаң да сәнгать дип әйтәчәкләр, дегенератлар, язга обострение башланган һәм шуның ише әйберләрне язучылар, ну ошамы икән сиңа, үтә кит инде, просто андый кешеләргә әйтәсе килә, бар мәгарәңә кире кер, эволюцияны кичер бераз, аннары чыгырсың. Һәм тагын бер категория кешеләр бар, алары русча әйтсәк, укадәр алар безобидный кешеләр, әмма алар шулай ук кызыклы, алар һәрбер әйбердә мәгънә эзләүчеләр. Һәм бу очракта шәрә кызның апарада ятуы ул Россиядагы начар юллар мәсьәләсенә игътибарны җәлеп итү ысулы. Гәрчә фотограф үзе үк юк, мин просто фото өчен яхшы локация эзләдем дип әйтсә дә, начар юллар бар, шәрә кыз бар, начар юллар проблемасы бар, игътибарны җәлеп иттек. Гомумән, кем нәрсә күрергә тели, шуны күрә һәм бу нормаль күренеш. Ул фотографның Instagram битенә кереп карасан, анда андый тематикадагы, андый юнәлештәге фотолар бик күп, уларның стиле. Һәм мин гомумән бу фотоларда кеше тәненең матурлыгы, нәфислеге һәм үзенчәлеген күрәм, шул гына. Әмма ахыр чиктә бу вакыйгадан, бу хәлдән соң әлеге фотографның эшләре белән кызыксынучылар артып китәр дип уйлыйм, һәм бу шәп. Мен бит әйттем, бу чыгарылышта шәрә кешеләр күп булачак дип. Һәм шул теманы дәвам итеп, Эрмитажга шикаят язганнар. Шикаят язучыларны Эрмитаждагы шәрә сыннарның, балаларның психикасына зыяны борчый икән. Һәм Эрмитаж директоры Михаил Петровский сүзләренчә, Эрмитаж тарихында бу рәвешле шикаят белдерүчеләр, бик агрессив рәвештә шикаят белдерүчеләр музей тарихында гел булып торган, әмма моңарча алар шәрә сыннарны аерым залга кертеп, анда 18+ билгесе куярга кирәк дигән сүзләргә бик көлүп кенә карасалар, хәзер шикаят инде аноним түгел, рәсми органнардан килеп төшкән һәм хәзер инде алар моңа күз йома алмыйлар, хәл итәргә мәҗбүрләр. Әмма мин моны адекват рәвештә нормаль хәл ителер дип өметләнеп калам. Ну, инде кеше бит үз тормышында беренче тапкыр шәрә кешене шул Эрмитажга баргач күрә бит, инде музейга баргач, һәм бала үзенең сыйныфташлары белән экскурсияга баргач, килеп керә музейга, шәрә кешене күрә, күзләре шакмак була. Всё, моның баш миендә бозылу процессы башлана, кернәп, оятсызлана, аннан соң кайткач та теләсә кем белән җинси мөнәсәбәтләргә керә башлый. Шулайрак эшлидер инде ул. Мин шулай дип аңлыйм. Һәм алай гына да әз булыр әле, аларны аерым залга кертеп кую гына җитмәс, аларны киендереп тә куярга кирәк әле. На всякий пожарный хайваннарны да киендереп куярга кирәк. Анда психикасы формалашып бетмәгән баланың аңына нинди зыян китергә мөмкин хайваннар, ансын да белеп булмый. Әле ансы бер хәл, ул сыннарны ясаган сынчыларын да җаваплылыкка тартырга кирәк. Инде алар ничә 500 елдан артык каберләрендә ятсалар да тынычлап ятмасыннар, аларны тоже селкетеп җибәрергә кирәк. Все-таки монда балаларның бузыклану процессы бара. Кирәкле кишер яфракларының үзләренең эштәнгә дә ярамаган фикерләрен теләсә кайда кыстырырга яратулары темасын дәвам итеп, Казанда мөселман хатын-кызлар өчен Pole Dance мәктәбе ачылган һәм әлеге мәктәпне оештыручы хатын-кыз Ләйсән Дәүләтова сүзләренчә, мондый мәктәп хатын-кызларның сәламәтлеген ныгыту һәм мөселман хатын-кызларның үзләрендә булган оялуны җиңәргә ярдәм итү өчен кирәк.
Нишләп башка төрле мәктәпләр туры килми соң дип сорарга мөмкин. Әйе, андый мәктәпләр күп, Казанда да алар җитәрлек. Әмма аларда конфиденциальность ягыннан катлаулырак мөселман хатын-кызлар өчен, чөнки анда фотога, видеога төшерү тыелмаган. Анда башкалар да күрә ала. Бу мәктәптә инде фотога, видеога төшерү катгый тыелган. Тәрәзәләрдә жалюзилар булачак, ишекләр бикләнәчәк, талгын музыка булачак һәм шишенү каралмаган. Һәм әлбәттә инде Коръәнне үз гомерләрендә бер тапкыр да кулына тотып карамаган, дин турында белемнәре ВКонтактедагы төрле дингә карата стереотиплы фикерләр тупланган пабликлар тирәсендә генә шикләнгән кешеләр үзләренең фикерләрен кыстыра башладылар. Анда әйдәгез бөтен әйберне хәләлләштерә башлыйбыз, бу мораль этика кысаларына сыймый, әйдәгез инде хәләл порно төшерә башлыйбыз, тегесе монсы. Мин үзем Коръән укыган кеше түгел. Мин диндә белемнәрем көчле дип әйтә алмыйм, әмма алай да нәрсәнең ничек икәнен аз гына булса да чамалыйм дип уйлыйм һәм менә ничек күрәм мин бу ситуацияны. Әмма нинди дә булса ялгыш әйбер әйтсәм, буталсам, зинһар өчен мине гафу итегез һәм төзәтерсез. Диндә, дин күзлегеннән чыгып караганда, пол-денс кебек сәнгать төрләре тыелмаган, әмма сүз монда иң беренче чиратта мөселман хатын-кызының үзенең гаурәтләрен чит күзләрдән саклауы турында бара. Һәм мондый бию төрләре, мондый сәнгать төрләре хатын-кызның үзе һәм аның ире өчен булганда ул тыелмый. Һәм әлеге мәктәпне оештыручы хатын-кыз да мәктәпне ачыр алдыннан дин белгече белән бу турыда сөйләшкән һәм дин белгече моны начар түгел, киресенчә кирәкле, яхшы гамәл дип хуплаган. Әлбәттә, аның ни өчен яхшы икәнен әйтүе, анда син үзеңнең ирең өчен иң яхшы хатын-кыз булырга тиеш, ул башка хатын-кызларга карамасын өчен тегесемсе, бу сазлык, монда аягым белән кирип тә тормыйм, батасың һәм һәрбер гаилә индивидуаль рәвештә хәл итә торган әйбер. Шуңа күрә мин бу мәсьәләгә бөтенләй кагылып тормыйм. Һәм бу ситуациядә шундый, бу ситуацияга бәйле генә түгел, гомумән дин мәсьәләсенә караганда инде бер яктан кемнәрдер кычкыра, дин, ислам дине хатын-кызларны кысрыклый, аларның иркләрен шикли дип, икенче яктан мондый сәнгать төрләре хатын-кызлар өчен, мөселман хатын-кызлары өчен хәрам, алар моның белән шөгыльләнергә тиеш түгел, бу матур түгел, тегесе монсы. Һәм миңа ничектер менә бу сүзләрне әйтүчеләр бер үк кешеләрдер кебек тоела. Ахыр чиктә уйлап карасаң, кайсыдыр хатын-кыз, мөселман хатын-кызы моңарчы шуның белән шөгыльләнергә теләгән, үзендә оялуны җиңәргә теләгән, үзенең тәнен яхшырак аңларга өйрәнергә теләгән хатын-кыз моңарчы андый мәктәпкә йөри алмаган булса, хәзер ул йөри алачак һәм беркем дә аңа төртеп күрсәтмәячәк, беркем дә аңа бәйләнмәячәк, ул үзе аңлы рәвештә моның белән шөгыльләнәчәк һәм бу бик яхшы. Халыкның креативлыгы һәм юмор хиссе турында Төньяк Уралда шәһәр главасы Василий Матюшенко исемендәге күлләүк барлыкка килгән. Һәм шәһәр администрациясе да моны читләтеп узмаган, үзенең фикерен белдергән һәм алар сүзләренчә халык бу юлы да үзенең креативлыгын һәм юмор хиссе булуын күрсәткән, әмма бу юлы алар дөрес адрес буенча мөрәҗәгать итмәгән. Чөнки ишегалды территориясын тәртиптә тоту идарә итү оешмасы яки ТСЖга карый торган мәсьәлә. Менә шулай дип җавап биргән администрация. Монда инде яхшы сүз белән әйткәнне аңламый бу идарәдәгеләр. Усаллыкны да аңламыйлар. Безнең аларга тәэсир итүнең бердән-бер юлы шул юмор хиссе генә кала дип уйлагандыр инде бу халык. Һәм мин бөтенләй оптырамаячакмын, әгәр дә менә шул Василий Матюшенко исемендәге күлләүк барлыкка килгәннән соң тиз арада ул күлләүк тә бетәчәк, ишегалды территориясе тәртипкә киләчәк һәм юмор ярдәмендә алар бу проблеманы хәл итәчәкләр. Һәм сезнең барыгызга да шундый юмор хиссе телим, ул сезгә тормышта ярдәм итсен. Шуның белән сезнең белән гүзәл, сау булыгыз.